Эфирда Собал Укнары телевидениесі. Хайырлы кеш исәнмесез. Атна информацион программасының бүгінгі шығарылышында урын алачак яңалыклар белән иҗат төркеме ярдәме белән берлектә мин Гөлназ Гатауллина таныштырырмын. Ә хәзер кайберләре турында кыскача. Алдынгылар уңыш 2019 бәйрәмендә хөрмәтләнде. Укытучылар һөнәри бәйрәмнәрен билгеләде. Шутсу авылында яшәүче Захидулла Калимуллинга 90 яшь тулды. Татарстан Республикасы муниципаль хезмәткәрләре спартакиадасында иң көчле хатын-кыз волейбол командасы ачыкланды. Ә хәзер барысы турында да тулырак. Бу атнада башкалабыз Казанда уңыш 2019 бәйрәм тантанасы булды. Һәм авыл хуҗалыгы эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләрен Корстың кунакханә сәүдә күңел ачу комплексында хөрмәтләделәр. Гомуми уңышларга килгәндә республикабыз игенчеләре бөртеклеләрне 4 миллион 250 мең тоннада җыеп алган. Тукай районы быелгы урып җыю кампаниясе лидеры дип табылган. Мамадыш районы 2нче урында, Зәй, Актаныш районнары 3нче урынны бүлеште. Собалылар да ил табынын баетуда лаеклы үз өлешен кертте. Һәм иң-иңнәребез республика бәйрәмендә катнашты. Алар белән Раилә Галявина таныштыра. Эш белән бәйрәм белән дигәндәй, авыл хуҗалыгы тармагы алдынгылары бәйрәмчә киенеп иртәдән хакимият бинасына килде. Яздан җәйгә, җәйдән көзгә трактор комбайн иңнәгән механизаторлар костюм шалбарлардан үзләрен уңайсыз да хис итәләр. Ни дисәң дә көндәлек кием түгел бит. Алны-ялны белми эшләгән игенчеләребез, аларның җитәкчеләре районнан барысы 13 кешелек делегация Казанга республика уңыш бәйрәменә барырга тулысынча әзер. Сабаллар уңыш 2019 кампаниясын матур сан күрсәткечләр белән тәмамлый. Безнең инде быелгы елда Саба районы 71 мең тонна воловка җыеп алды. Ул инде гектар урожайына килгәндә 32 центнер урожай чыкты безнең быелгы елда. Әле яңадан суктырып аласы 800 гектар кукурузыбыз бар. Алар басуда пока суктырып алынмаган. Аннан соң инде килгәндә безнең карма заготовка килгәндә бүгенге көндә 31 карма единиц әзерләнде бер терлеккә. Шулар ичендә 173 тонна синаж әзерләнде. Бүгенге көндә әле силос әзерләнү бара. Анда 106 тонна силос әзерләнде бүгенге көндә. Шуның ичендә яңадан безнең пишәм бар, 13 мең тонна әзерләнде һәм 22 мең тонна салам әзерләнгән кеш бүгенге көндә. Шулай ук безнең бүгенге көндә җир эшкәртү тәмамланып килә дип әйтергә була. 87% җир эшкәртү эшләнде бүгенге көндә. Алдынгысылар сөтенә барабыз менә Казанга Корстыңа. Монда бөтен алдынгы механизаторлар, шоферлар, ветераннар һәм җитәкчеләр җыелган. Бөтенесе ял итәргә дип эшләгән шикелле ял итеп кайтырга барабыз. Рөстәм Газизҗановның мондый бәйрәмнәрдә катнашу тәҗрибәсе бар. 15 ел Саба җәмгыятендә комбайн трактор иярләгән механизаторның анда 2нче баруы. Алар кулдашы Айрат Галибуллин белән һәрберсенә Джон Дир комбайннарында 22 500 центнер ашлык суктырып алалар. Быелда инде елдагыча 20 меңнән артык икмәк суктырабыз. Быел 22 мең ярым булды инде. Игеннәр быелда начар булмады, яхшы булды. Тик уртача инде әйбәт. Сез беренче булдыгызмы? Без напарник Галимуллин белән без уртакка эшлибез инде. Байтып икебез дә 20 кешәр ярым суктык инде. Хезмәтне күрәләр, менә шул күргәнгә күрә паралардыр инде дип уйлыйбыз инде шулай. Эшләгәч, хезмәтне күргәч, бик зур рәхмәт. Авыл хуҗалыгы җитәкчелегенә. Әлбәттә, булган уңышны игенче механизаторлар сөенә җыеп ала. Иң элек икмәкне дөрес технологияләр белән үстерергә, вакытында корткычларга, чүп үләннәренә каршы көрәшергә, ашламаларын кертергә кирәк. Бу җаваплылык хуҗалыкларда агрономнар иңенә төшә. Бәйрәмгә баручылар сафында Тимошек бригадасы баш агрономы Дамир Мөхәммәтҗанов та бар. Быел менә уңыш 2019 тантанасында катнашырга туры килде. Инде безнең Тимошек хуҗалыгы язгы кырышларыннан башлап, менә бу делегация составында булган механизаторларыбыз белән бик күп хезмәт куелды дип әйтәсе килә. Басуларда моңыш үстерү өчен инде елына күрә хайран гына, Аллаһка шөкер дип әйтерлек, моңыш үстерелде 30 центнер күләмендә. Инде безнең хуҗалыкта рапс та игелде, шул ук вакытта бәрәңгедә 100 гектар күләмендә үстерелде. Аларның да инде быел уңышларын урнаштырып куя алдык. Барыбер
күзде матур келді бит инде, языда вегетация чорында да яңгырлар әз булса да дигәндәй, барыбер тиешле вакытында булу нәтиҗәсендә шушы уңышлар үстерелде дип әйтәсе килә инде минем. Районда хуҗалыклар арасында терлекчелек буенча үзара ярыш бара. Һәм агымдагы елның беренче ярты еллыгы нәтиҗәләренә караганда юлбатлылар беренчелеккә чыга. Бу безнең барыбызның уртак тырышлыгыбыз ди баш зоотехник Энҗе Хаҗиева. Ул бүгенге бәйрәмгә аеруча дулкынланып бара. Бу инде минем икенче тапкыр баруым бу бәйрәмгә. Мин быел баруым үземне бик дулкынландыра, чөнки миңа быел атказанган зоотехник исеме бирәләр. Бу исемне бирү өчен җитәкчеләр безнең хезмәтебезне күргәннәрдер дип уйлыйм инде мин. Терлекчелек хезмәте ул көн сайын уборка. Анда бер көндә ялы юк, тырышып үзебез булдыралганны эшләргә тырышабыз. Менә ел сайын күрсәткечләребездәген артып бара. Быелгы безнең терлекчелектә ярты еллык эш күрсәткечләрендә район буенча беренче урынга чыктык. Ул да дулкынландыра. 32 ел терлекчелектә эшләгәнмен икән. Димәк, мин бу хезмәтне яратып башкарам. Көн сайын без сөенеп эшкә барабыз. Хезмәттәшләр белән бергә дус тату булып, эшче терлекчеләр белән дус тату матур яшибез. Бу минем уңышларны күргән районыбыз җитәкчеләренә, авылда үзебезнең җитәкчеләргә зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Киләчәктә дә тырышып, шушы эшне дәвам итермен дип ышандырып калам. Тантанага баручылар сафында шулай ук авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсенең җитештерү маркетинг бүлеге башлыгы Раиф Харисов, Саба җәмгыяте директоры Зиннур Дәүлиев, Курсабаш җәмгыяте җитәкчесе Ирек Җиһаншин, агросәнәгать комплексы ветераны Тәлгат Хуҗин, Саба җәмгыятенең тракторчы механизаторлары Айрат Галимуллин, Зөлфәт Мөбәрәков, Айнур Галиев, шофер Муллахмәт Габделмановлар бар иде. Аларны район башлыгы Рәис Минханов хезмәтләре өчен кулларын кысып рәхмәт әйтеп, хәерле юллар теләп озатып калды. Алина Кәримова алдынгы терлекче, ә менә Әлфиз Галиуллин механизатор, танылган җырчы һәм гармончы турында киләсе сюжетта. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренең һөнәри бәйрәмнәре якынлашкан көннәрдә Казан каласыннан Сабага артистлар килеп төште. Безнең районыбызның басуларында, фермаларында клип төшәргә икән исәпләре. Татарстан Яңа гасыр каналыннан бара торган җырлык әле тапшыруын алып баручы Алина Кәримова бик матур җырлый. Ул Сатыш авылындагы яшь бозаулар торагында клип төшәргә тиеш булган. Алина малкайларны ул көнне бик тәмләп сыйлады. Ашатты да, су да бирде, җырлап та күрсәтте. Бу торакта 4-5 айлык бозаулар асрала. Алардан тәүлеккә 750-800 грамм тәүлеклек үсеш алына. Ә клип төшергән көнне үсеш тагын да күп булды диделәр. Бозау карау 2 смена оештырылган иде. 2 кеше. Бер смена 1 кеше карый. Уртача көндәлек үсеш тә бик яхшы чыга. 750-800 грамм кимендә бик җайлы, бик иркен торак. Маллар да үзләрен бик әбәт хистәләр. Аннары шытсу хуҗалыгына юл алдык. Биредә кукуруз уралар, силос салалар.
Күнгә 800 тонна, 1000 тонна була ачы көннәрне шулай эшлибез инде. Үзегезнең хезмәттәшләрегез хакында да берничә сүз әйтегез әле. Кемнәр белән эшлисез? Егетләр бик тырыш, менә Килдебәктән Илсур, анда Туктардан Фирдүс. Шул егетләр инде, ютуб 6-10 киләләр. Бик тырышып эшләр инде. Бу көннәрдә яңгырлар булды, һава температурасы да бераз төшеп китте. Бу сезнең эшегезгә бик комачаулык итмәдеме? Yok, әлнәсе зыян булмады, монда юш булмады, без туктамадык. Кичә 12-дә туктаган идек, калган көннәр көне буе эшләнде инде. Иртәнге 6-дан кичке 6-га кадәр. Басуларда эш гөрләп бара. Без килгәндә агроном Рөстәм Шәрәфиев та биредә иде. Урып җыю эшләре оешкан рәвештә барды. Урып җыю быелны соңарды. Һава торышлары бик тотрыклы булмады, явым-төшемләр комачаулады. Әйтергә кирәк, барлык уңышны да без сушилкадан чыгардык. 150 гектар майдан арпаны гына урып суга гына алдык. Калган бар уңышта киптерилде. Симәнәләр практически салынды дияргә була бүгенге көндә. Хәзерге моментта менә кукуруз алу бара. Кичә бәрәңген алып бетердек. Кукуруз быелгысы елны начар дип әйтмәсем, уртача уңыш 250 центнер тәшкил итә. Хәзерге моментта шушы басуны бетерсәк, безнең яңадан кала 60 гектар җиребез. Көн ярым һава торышлары белән биләгәндә 2 көнлек эшебез бар инде. Казан кунагы заманында Салават Фатхетдиновның баянчысы булган җырчы Әлфис Галиуллин исә Хәлилнең комбайн штурвалы артына утырды. Ул җырлый-җырлый кукуруз ура башлады. Кайттым туган якларыма, җырчы кышлар кайтканда. Кышларымның кушылып, таңнар сызлап атканда. Авылым таңнарыма сызылып атулары, сандуғашының шүршүт итеп сайрап уятулары. Авылым таңнарыма сызылып атулары, сандуғашының шүршүт итеп сайрап уятулары. Илебездә өлкәннәр 10 көнлеге төгәлләнде. Бу көннәрдә алар белән төрле очрашулар, алар өчен концертлар булды. Саба район мәдәният йортында үткән чарада өлкән буын күңеленә хуш килде. Гөлшат Галиәкбәрова хәбәре. Өлкәннәр өчен иң кирәге сәламәтлек һәм кадер хөрмәт. Билгеләнгән көнне концертка чакыруларына сөенә-сөенә мәдәният йортына килде алар. Бер-берсе белән аралаштылар, бирелеп яшьлек җырларын тыңладылар. Аларны бәйрәм белән Саба районының халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хужин тәбрикләде. Өлкәннәр үзләре дә әлеге концертка чакыруларына бик тә канәгать иде. Хезмәт стажы минем 40 елга якын. Шуның 1 елы Килдебәк урта мәктәбендә, калганы Саба гимназиясендә эшләп пенсияга чыктым. Елайыклы ялга чыктым. Күземне ачуга, Худайга шөкер итеп, аягымны идәнгә төшерүгә, көнемне иман байлыгы, күңел тынычлыгы, тән җиһәтлеге белән илкәргә насип булсын дип басам, йөгерә эшлим, тик торырга яратмыйм, хәрәкәттә бәрәкәт дип яшәүне дәвам итәм, Аллага шөкер. Сәхнәдә яшьләр белән бергә өлкәннәр үзләре дә чыгыш ясады. Гөлбакча ансамбленә йөрүчеләр репертуарындагы җырлар да алар өчен күңелгә, җанга якын җырлар иде. Ансамбльгә йөрүчеләр үзләре дә җыр дулкыннарына ярып, яшьлекләренә кайттылар. Ансамбльгә мин беренче көннән үк килдем. Мин Нәүрүз фольклор ансамблендә йөрим. Шуннан бу ансамбльне оештырабыз дигән рәйсәпә, мин дәген бар имәл дип үзем сорап бардым. Җыр инде ул безгә үзе бер ял. Дөрестән дә сәхнәгә чыгып, җыр кеше каршында җырлый аласың икән, үзеңне ниндидер зур хис дим, инде шундый билә бала. Мин дәген булдырам икән әле дисең, инде кайбер вакытта шулай була бит инде ул кешенең ял итү, ял, менә ял, күңелгә ял безнең.
үзебезнең өчен күңелгә ял итү. Бу ансамбль безгә бик кирәк иде. Без пенсиягә чыктык та бер төркем детсадта эшләгән тәрбиячеләрбез. Рәйсә апаны очраттык та оештырмыйсызмы Рәйсә апа берәр ансамбль дидек. Рәйсә апа менә безне җыйды. Без Рәйсә апага шул кадәр рәхмәтле. Менә пенсиягә чыккачтында беренче көннәрне бик авыр. Һәм менә без шушы беренче көннәрдән үк шушында оешып, үзебез ничектер яшәп киттек. Икенче тормыш башланды безнең. Без бергә менә бәйрәмнәрне бәйрәм итәбез. Бергәләп җыелышып концертларга йөрибез бит без. Өлкәннәр көне уңаеннан без менә һәр вакыт авылларга барып котлап йөрибез өлкәннәрне. Һәр вакытта да без бергә бик ошый безгә шушы ансамбльгә җыру. Концертка килгән өлкәннәр бер-берсе белән оралашып, җаннарына рухи азык алып таралыштылар. Мондый очрашулар аларга алга таба яшәү өчен көч, дәрман бирә, күңелләргә тагын да җылылык өсти. 5 октябрьдә халыкара укытучылар көне билгеләп үтелде. Һәм районыбызның мәгариф тармагы хезмәткәрләре аны Саба мәдәният йортында тантаналы шартларда бәйрәм итте. Күңелле чарадан Райла Галәвина хәбәре. Районның бар педагогик составының бер залга җыелуын үзе бер бәйрәм дияргә тулы җирлек бар. Алар ел сайын менә шулай укытучылар бәйрәмендә очрашалар. Коллегалар белән оралашырга, яңалыклар бүлешергә, хезмәт уңышларына нәтиҗәләр ясарга да менә дигән мөмкинлек бу. Укытучылар бәйрәме бик зур бәйрәм инде безгә. Ул профессиональ бәйрәм. Аны һәр семья үзенчә каршылый. Һәм каждый семьяда бит инде балалар бар. Балалар белән bu bizim образовательный процесс бик связан. Шуңар bu балалар бәйрәме, укытучылар бәйрәме, родительләр бәйрәме. Бар күңеллелек бөтен дөньяда бар бәйрәм бүген. Нәрсәдән бу мин беләм бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Нәрсәдән бу мин беләм бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Бәйрәм котлаулар белән күңелле һәм укытучыларны район башлыгы Рәис Миннаханов һәр вакыт үзе тәбрикли. Ул үзенең чыгышында балаларыбызның белемле булуы, районның иң зур байлыгы булуын билгеләп үтте. Бүген белемле балаларыбыз, алар безнең иң зур байлык дип әйтим. Мин һәр вакыт әйтәм, тазалыкны һәм белемне сатып алып булмый. Ул инде кешенең үзеннән тора. Шул вакытта ул кеше нинди укытучылар ягында була. Бәхет дигән әйбер бар, нинди укытучыга эләгәсең, шундый белем аласың. Әле ул мәктәптә генә түгел, тормышта да шулай. Кая гына эшне башлама, һәр вакытны кемдер укытучы, һәр вакытны өйрәтә, инде аннан өстәмә белем дә алына. Шуның өчен Шын күңелдән сезгә беренче кырыштай сәламәтлек. Сез сәламәт булсак, безнең балаларыбыз белем булачак. Гаилә бәхете. Һәм инде нинди хыялларыгыз бар, бөтенсе Ходай бирә күрсен. Сез иң изге кешеләр. Бүгенге көндә районның белем бирү учреждениеләрендә 1660 кеше хезмәт куя. Балаларны аң белемле итүдә аларның һәр кайсының өлеше бар. Һәм шулар арасыннан иң-иңнәр район хуҗасы кулыннан исемле котлаулар кабул итте. Яшь буынга белем һәм тәрбия бирү өлкәсендә озак еллар нәтиҗәле эшләгәне өчен район башлыгының мактау грамотасына Саба гимназиясеннән Домира Кашапова, Завод Нырты мәктәбеннән Фирдания Сәфәргалиева, Лесхоз мәктәбеннән Флора Идрисова ия булды. Рәхмәт хатлары Саба гимназиясеннән Румия Абитовага, сәламәтлек мөмкинлекләре шикле мәктәп-интернаты директоры Диләрә Нуриевага, Сатыш мәктәбеннән Рәзилә Гыйлмановага, Килдебәктән Рушания Садриевага тапшырылды. Коллегаларның хезмәт уңышлары безгә тагын да тырышып эшләргә стимул бирә ди Мәфрүзә Хәсәнова. Ул 29 ел Сатыш урта мәктәбендә татар теле һәм әдәбиятын укыта. Әлеге уку йортының олимпиадаларда 11 призлы урыны бар. Бу нәтиҗәләр артында укытучыларның зур хезмәте ята. Укытучы хезмәте чынлап та җаваплы эш. Минем әнием дә гомер буе балаларга татар теле һәм әдәбиятыннан белем бирде. Минем укытучы булуымның төп сәбәбе әниемнең юлын дәвам итү һәм үзебезнең туган телгә укучыларда мәхәббәт тәрбияләү. Татар белән горурлану, татар исемен, татар милләтен күтәрү өчен кулдан килгәнчә тырышабыз һәм эшлибез. Яулашта урта мәктәбендә бүгенге көндә 92 бала белем ала. Аларга 25 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Бүгенге бәйрәмнәрне Аллаһка шөкер бик матур уңышлар белән каршы алабыз. Барыбызның да мәктәпләребез төзек,
яқты, укытучылар белән тәэмин ителгән, балаларга белем һәм тәрбия бирергә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Аллаһка шөкер. Мәгариф хезмәткәрләренең төп максаты һәр баланы белемле җәмгыятькә яраклашкан, лидерлык сыйфатларына ия булган, сәламәт шәхес итеп тәрбияләү. Һәм без моңа ирешү юлында кулга-кул тотынып, хезмәтне оештырабыз, диде район мәгариф идарәсе башлыгы Илфат Шакиров. Район буенча эшләп килүче 39 балалар бакчасы һәм 22 мәктәптә югары уку өлгерешенә юнәлдерелгән бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Безнең районыбыз мәгариф хезмәткәрләре республикада тоткан үзенең алдынгы рәтләрдә урыны бар. Безнең кайсы юнәлешкә килсәк тә, олимпиада булмасын, йөгә булмасын, төрле конкурслар булмасын, сезнең хезмәтләрегез алдынгы урыннарда бәяләнә республика күләмендә, шулай ук Россия күләмендә урыннарыбыз бар. Укытучы профессиясе ул лайыклы профессия, ләкин зур хезмәт һәм тырышлык сорый торган профессия. Менә бу хезмәтләр республика күләмендә алган урыннар бар, сезнең зур тырышлыгыгыз. Укытучы үз гомерендә бик күп балага белем һәм тәрбия бирә, күп ата-аналар белән эшли. Моңа бик зур хезмәтегез керә. Менә алга таба сезнең куйган хезмәтләрегез үзегезгә күптән дә изгелек булып, шушы укучыларыгыздан кайтсын. Сезне рөхсәт итегез, шушы зур бәйрәм белән котлап китергә, сезгә саулык, сәламәтлек, семьягызда тынычлык, эшегездә уңышлар теләп калам. Мәктәпләрдә уку-укыту белән бер рәттән хезмәт тәрбиясенә дә зур әһәмият бирелә. Мәктәп яны тәҗрибә участокларында алып барылган эш турында бары тик шулай әйтеп була. Бу үзенә күрә бер ярыш формасында алды хәзер. Коллективлар иң матур чәчәклек, иң матур дизайн бизәлеш, иң күп уңыш үстерү буенча үзара ярышаларда. Бүген җиңүчеләр сәхнә түреннән бүләкләнде. Беренче урыннарда Олы Кибәче, Измә, Мишән мәктәпләре. Балалар бакчалары арасында Сабаның 6-нчы номерлы Балачак, 5-нче номерлы Бәләкәч, 1-нче номерлы Шатлык коллективлары беренчелек ияләре. Аларның һәр кайсының җитәкчеләре дипломнар кабул итеп алды. Узган уку елында районыбызның 2 укучысы бердәм дәүләт имтиханыннан, Сабаның сәләтле балалар мәктәбеннән Булат Кәримов химия фәненнән, Лияна Сунгатуллина рус теленнән 100 балл җыеп иң югары нәтиҗәне күрсәттеләр. Бүген аларның укытучылары Альфира Хаҗиева һәм Гөлнур Байкиева шушы хөрмәттән бүләкләнделәр. Бүгенге бәйрәмгә инде үзебезнең ел буена әзерләнеп ала торган тырыш хезмәтебезнең нәтиҗәсе буларак килдек. Үземнең укучым 11-нче класс укучысы химия фәненнән 100 балл алуга иреште. Моны инде бик зур хезмәт дип саныйбыз. Бу инде минем генә хезмәт дип әйтү тоже дөрес булмасы. Бу минем укучымның дагын куйган хезмәте инде. Моңа инде бер елда гына ирешеп тә булмый. Берничә еллар буена тырышып, икебезнең бергә инде барыбызның мәктәп ярдәме белән дәген ирешкән хезмәтебез дип саныйм. Гыйлемле укучылар да, белемле укытучылар да һәр коллективның зур горурлыгы. Бу тиңдәшлек исә районны таныта. Яшь буынга белем һәм тәрбия бирүдә озак еллар нәтиҗәле эшләгәннәргә мәгариф идарәсенең мактау грамоталары бирелде. Бәйрәм тантанасы сәнгатьне яратучы, иҗади сәләтле укучылар, укытучылар чыгышы белән үрелеп барды. Соңыннан Рәшит Вахапов фестивале йолдызлары катнашында концерт булды. Түбән Шытсу авылында яшәүче Захидулла Калимуллин шушы көннәрдә 90 яшын билгеләде. Аны тәбрикләргә район җитәкчелеге дә килде. Юбилар белән Әлфия Мөбәрәкова аралашты. Түбән Шытсу авылында гомер кичерүче, үзенең 90 яшын тутыручы Захидулла Калимуллин безне капка төбенә үк чыгып каршы алды. Иртәдән үк көтәм инде сезне, диде ул елмаеп. Аннары җиңел адымнар белән ишек алдына бакча тирәсенә алып чыкты. Менә шушы җирдә яшим инде мин. Туган җирем, үскән нигезем, гомер иткән өем шушы дип таныштырды ул. Захидуллага көн узын өйгә кермей, мал-туар янында булырга тырыша, атына ашарга сала, йорт җиргә күз кулак була. Шулай гадәтләнгән. Бүген аны олы юбилее белән тәбрикләргә балалары, туганнары белән бергә Саба муниципаль районыннан да килделәр. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсел Хужин юбилярга Россия президенты Владимир Путинның котлау хатын һәм бүләкләр тапшырдылар.
Үзенең бөтен гомерен колхоз эшенә багышлаган Захидулла аганы 1 май колхозы исеменнән бригадир Ильис Салихов һәм Түбән Шытсу авыл җирлеге исеменнән Сәрия Әхмәдуллиналар тәбрикләде. Барысы да ил агасын төпле киңәшче, акыллы, сабыр һәм эш сөючән булуы хакында әйтте. Авылда бик хөрмәтле гаилә алар. Захидулла ага тормыш иптәше Сәвия апа белән 4 бала тәрбиялиләр. 3 малай, 1 кыз үстерәләр алар. Балалары да, килен кияү оныклары да бик итәгатьле. Төп йортта яшәүче улы Ринат белән килене Мәдинә тәрбиясендә гомер кичерә ул бүген. 29 ел минем монда килен булып килгәнемә. Баба инде ул бик тыйнак кеше, тәртипле. Бер качанда күтәрелеп кешегә сүз әйтә торган, күтәрелеп бәрелә торган кеше түгел. Үзе шикелле үк, Аллага шөкер, балалары да тыйнак, тәртиплеләр. Без 29 ел буе менә киңәшләшеп, бергә иңгә иң куеп, Аллага шөкер, бик матур итеп гомер иттек. Инде моннан соң тагын Алла бирсә, шулай гомер итәргә язсын. Хәзер инде мин үзем килен генә түгел, кайнана да. Менә инде киленем, малайларым яныбызда яшиләр. Без бик бәхетле, Аллага шөкер. Без инде менә 4 буын бергә яшибез дип әйтергә була. 4 буын ул ничә кеше инде? 7 кеше инде без бүген көндә инде гомер итәбез бит инде. Менә шул 4 буын дип әйтәсем килә инде. Бу очракта инде субханалла дип әйтергә кирәк. Менә бабайның нинди матур сыйфатлары сезнең ирегезгә дә күчкән? Менә эш сөюе. Ул бер тик тора белми инде. Эш анасы инде менә һаман хәрәкәттә. Ул әле бүгенге көндә менә 90 яшь тулды бит инде. Ул һаман хәрәкәттә, һаман эштә. Ул инде сәгать 5-тән калмый йокыдан тора. Һәм көне буе менә хәрәкәттә инде үзенә эш табып, хәрәкәтләнүдә дип әйтәм инде аның үзәл сыйфатлары. Аннары соң ул бик тыныч кеше дип әйтәм инде, менә холкы дагын яхшы кеше инде гомумән. Сез кайната белән бик матур яшәүгез хакында әйтәсез. Хәзер бит инде кайнаталар, кайнаналар белән киленнәр, малайлар бик үк матур яшәми дигән сүзләр йөри. Менә андыйларга нинди киңәшләрегез бар сезнең? Киңәшләр дип инде мин менә шуны әйтәсем килә инде. Баба инде хәзер олы кеше булганлыктан мин эштән кайтканда миңа эшләгән эшен әйтергә көтеп тора, балалар шикелле. Менә шуны эшләдем, моны эшләдем ди. Мин инде аңа әйтәм, "И әткә ярый, син бар әле. Молодец" дип әйтәм инде. Ул шундый кубана инде шул сүзгә. Менә мин яшәргә киңәш итеп шуны әйтер идем. Авыр сүздә түгел инде ул. Җылы сүзегезне жәлләмәгез. Менә ярый, син бар әле дип әйткән сүз булса инде, олы кешегә бер сүз дә җитә бит. Бүгенге заманда килен белән кайнатаның бер-берсен ихтирамлап яшәүенең шын өлгесе алар. Бер йортта 4 буынның бергә яшәүенә дә сокланып карарга гына кирәк. Бу гаиләдә туганлык, бер-береңә булышып яшәү буыннан буынга килә. Бер туган сеңлесе Галия апа да абысына гомер буе рәхмәтле булып яши. Benim etiyle buldu ol, abıyla buldu ol, şol hatlaymet buldu ol. Şuna göre ettim bitindene. Rahmet sana tuğan canlı bulgan için, rahmet sana şuşa tuğanlıkına ömür boyu saklap yırtabilgen için deyip ettim bitinde şuna. Şol hatlaymet üstürdüğünde ben etiyle 7 aylık vakitte kalganım. Bana şunda beni terbiyelep üstürdüğünde ol. Allah'ın rahmeti yapsın. Siz gailede niçe bala üstügüz? Biz 5 bala, 12. balamayın. 5 bala üsttük. 5 balanın hazır bir ikimiz gene. Opay aytamayın da uçraşkaş. Ben aytam tutuşabız mı, yuguruşabız mı? Bizden koysumuzga şirat hazır deyim. Şu oturup kuluşup oturabız indi. Bizge kilgeç. Менә siz аның нинди asıl sıfatların әйтә аласыз безгә? Ничек шулай 90 яшькә кадәр яши алды икән? Жүгереп йөри бит әле безнең бабайыбыз. Бабайыбыз 90 яшькә тикле бик сабыр, бик тыныч, бик тыйнак кеше булды инде ул. Бик юмарт кеше булды инде ул. Нәрсә дип әйтим инде. Менә тагын нәрсә. Тормышта менә иң ярдәм иткән нәрсә ул менә сезгә? Бер авыр булдымы? Менә ничек булды ул тормышта? Ул тормышта безгә ben özüm kilim bulup naşargına yurtqa düştüm indiyme. Şunda yurt salası oldu. Bizge boşlap yerdi indi bul yurt salışıp.
Менә шул аяушы сыйфатлары. Анан соң мен мондай бәләкәй вакытта элек ашлык ташума, көлтә ташума шундыйларга икмәк бирәләр иде. Ул безнең турдан үтеп киткәндә мен аның шушының хәтле бала карап калам бит инде. Шунда үзенең шушының хәтле сынагын миңа атып бәреп китәдер иде. Ипиен. Туктарга ярамай, ашлык бар каламашкы белән атта. Менә шундый сыйфатлары бик яхшы кеше. Бик яхшы кеше. Гомердә дә оныта торган түгел. Менә хәзер дә мен ишетмим дә, йөри дә алмыйм. 10 көн сайын минем хәлемне белергә менә. Төп нигездә бүген зур бәйрәм. Алар барсы да тантанага җыелган. Сый-нигъмәтләр тулы өстәлдә ниләр генә юк. Оныгы Миләүшә 90 дип язылган тортны бабайы хөрмәтенә махсус пешергән. Махсус бабайыма 90 дип язылган торт пешердем. Бабайым безне карап үстерде. Без аны бик яратабыз. Узун гомер телибез, исән сау булсын. Өстәл яны гөр килеп тора. Бераз сыйланып алгач, алар бергә җыр суза. Күбрәк алар Заһидулла аганың сөйләшеп утырганын, аның үткәнен тыңларга яраталар. Заһидулла аганың балачагы һәм яшьлеге бөтенләй булмаган диярлек. Кечкенәдән бил бөгеп, сарык, ат карый ул, ферма эшеннән арынмый. Эшле кеше, ашлы кеше инде анысы. Монысы дөрес. Ә менә яшьлеге, үсмер еллары, беренче мәхәббәте турында сөйләргә ярата Заһидуллага. Әллә яшь вакытта кызлар белән йөрмәдем, кызлар артында. Берсе белән таныштым да, шуның алдында шуның белән ничә ел әле, 53 ел бергә тордык. Менә бер мәртәбәдә бүтән кызлар белән йөрмәдем дә, алмадым да. Аллаһка шөкер. Балаларны кулыма алып сөйгәнем хәтерләмим. Анда эштән арып кайтасың, иртүк чыгып китәсең. Вакытыдай булмагандыр инде. Хәзерге шикелле бала сөйеп отырырга вакыт булмады безнең. Заһидулла абый, гәҗитләр укыйсызмы, телевизор карыйсызмы? Бик карыйм. Менә колак ишетмәгәч бик карасы да килми. Сүрәтләреңә карап утырасың инде. Гәҗитләрне укыйм инде алгач. Әйтәм бит, гәҗит килгән көнне бездә бәйрәм. Юбиляр гомер буе тормышыннан канәгать була. Миңа калса бу тормыш бик җиткән инде. Бик әйбәт яшибез, Аллаһка шөкер. Семья белән дә бик тату. Килинем бик әйбәт, Аллаһка шөкер. Әскәй дип белә тора. Менә хәзер каршыгымны үлгәндә 10 ел гел шулар карамагында торам инде. Юалар, җыялар, мунчасын кертеп бөтен тәрбиялиләр инде. Ә шулай да бүген яшьләргә нинди киңәшләр әйтер идегез? Башта үзең әйбәт булмыйча келин әйбәт була алмый сеңнән. Үзең әйбәт булырга кирәк башта. Минемчә шулай. Тагын ничектер белмим. Юбилярыбыз бик күп дугалар белә. Аларны җае чыккан сайын яратып укый. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Elhamdülillahi Rabbil alemin Rahmanir-Rahim Malik yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in İhdinas sıratal müstakîm sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim ve'z-zâlin. Amin. Җомга көннәрендә мәчеткә йөри. Шушы урамнарны 90 ел буе үтә ул. Һәр вакыт аннан кешеләрне яратуы, тормышны сөюе, балалар, туганнар, авылдашлар дип өзелеп торуы сизелә.
Ул көнне 90 яшын тутыручы Захидулла ағаны тәбрикләргә олысы да, кешесе дә килде. Һәрберсе яратып, котлау сүзләрен җиткерде. Көн узын туган нигездән җыр, моң тынмады. Дүртенче 5 октябрь көннәрендә хатын-кызлар командалары арасында волейбол буенча Татарстан Республикасы муниципаль хезмәткәрләре спартакиадасы булып узды. Саба-Арена спорт мәктәбендә Татарстан Республикасының иң көчле командалары очрашты. Саба-Арена спорт мәктәбендә волейбол уйнау өчен дә, уенны тамаша кылу өчен дә менә дигән мөмкинлекләр тудырылган. Уеннар 2 мәйданда барды. Хатын-кызлар командалары арасында волейбол буенча Татарстан Республикасы муниципаль хезмәткәрләре спартакиадасының ачылыш тантанасында Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, Татарстан Республикасы уңыш физкультура спорт җәмгыяте рәисе Видади Мәхмүтов һәм башкалар чыгыш ясадылар. Уенчыларга уңышлар теләделәр. Саба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов уеннарның тиешле дәрәҗәдә үтүе өчен бер борчылса, Саба командасы өчен бигрәк тә җан атты. Безнең республика күләмендә муниципаль хезмәткәрләрне 3 зонага бүләләр. Ул авыл районнары дип әйтгәндә, аннан соң безнең шикелле районнар, шәһәр тибындагы поселок булган районнар дип әйтик, и шәһәрләр инде. Менә иң зур, иң көчле группа шушы безнең группа дип әйтергә кирәк, икенче группа. Монда һәрвакыт көчле командалар. Без инде курыкмыйча шәһәрләрдә дә уйный алабыз, һәм башка группадагы командаларда да уйный алабыз. Монда чыннан да көчлеләр җыелган дип әйтәсе килә. Монда инде барысы 16 команда катнаша. Шыннан да без елдан-ел хатын-кызларның ныклап әзерләнеп килгәнен күрәбез. Быел да ул менә нәкъ шулай. Һәрбер район алдагы елга караганда нәтиҗәсен югарырак күрсәтмәкче була. Шуның өчен даими тренировкалар үткәрәләр, шөгыльләнәләр һәм инде менә монда матур уен күрсәтәләр. Быел да инде командалар бик көчле килгән. Теге елны безнең 12 команда катнашса бу ярышларда. Инде 2019 елда муниципаль хезмәткәрләр арасында уза торган волейбол ярышында әйтеп киткәнчә 16 хатын-кызлар командасы катнаша. Бу нинди зонага кирүчеләр микән? Безнең республика күләмендә муниципаль хезмәткәрләрне 3 зонага бүләләр. Ул авыл районнары дип әйтгәндә, аннан соң безнең шикелле районнар, шәһәр тибындагы поселок булган районнар дип әйтик, и шәһәрләр инде. Менә иң зур, иң көчле группа шушы безнең группа дип әйтергә кирәк, икенче группа. Монда һәрвакыт көчле командалар. Без инде курыкмыйча шәһәрләрдә дә уйный алабыз, һәм башка группадагы командаларда да уйный алабыз. Монда чыннан да көчлеләр җыелган дип әйтәсе килә. Спартакиада 9-нчы тапкыр үтә республика күләмендә. 9 төрдән тора ул. Менә инде безнең шаңгы буенча ярышлар булып узды. Менә хатын-кызлар волейболы һәм ел ахырына хәтлек безнең шушы 9 спорт төреннән ярышлар узып бетеп, нәтиҗә чыгачак инде. Менә инде ахырда бик күңелле, уңышлы чыгыш ясаган командаларга акчалата бүләк бирәләр спорт инвентарьларга. Инде ул безнең үсеп килүче яшь буынга бик спорт белән шөгыльләнергә яхшы стимул булып тора дип әйтәсе килә. Без үзебезнең материал техник яктан да хайран ныгып калабыз. Шушы ярышларда урын алсак инде. Саба районының волейболчы хатын-кызлары үзләренең матур уеннары, бердәмлекләре белән аерылып торды. Алар 3нче ел рәттән муниципаль хезмәткәрләр спартакиадасында волейбол буенча иң көчлеләре. Әлеге җиңүләр артында исә бик күп хезмәт ятады команда уенчысы Шулпан Хәбибуллина. 12нче елдан бирле үткәрелә бу муниципаль ярышлар. Мин ел сайын шушы ярышларда катнашам. Үзебезнең муниципаль район командасы
içinde элегрәк бадминтон белән катнашканы, хәзер менә волейболны китереп катнаштырдылар. Шул волейбол, хатын-кызлар волейбол командасы белән катнашам. Бүтән нәрсәдәген хезмәт таләп итә. Без зур әзерлек белән киләбез бу уеннарга. Ел сайын чемпион калабыз волейбол уеннары буенча. Безнең җитәкчелек бик зур әһәмият бирә бу тренировкаларга. Атнага 3 тапкыр тренировка уздырабыз. Бердәм катнашабыз тренировкаларда. Зур хезмәт куябыз. Хөкемдарлар исә башта ук җиңүчене фаразлау мөмкин түгел дигән фикердә торды. Чөнки бу волейбол буенча иң көчле төркем иде. Уровень разный, то есть у нас же есть и профессиональные команды, есть любительские, есть вот данные соревнования, которые среди муниципальных служащих. Но сразу видно, что команды готовились, команды тренировались. Ну, люди занимаются волейболом, ходят. В республике очень замечательные условия для занятий, не только волейболом, но и всеми видами, потому что в каждом районе ни один, ни два уже больших универсальных спортивных комплекса, что дает возможность для занятия, в том числе и волейболом. Федерация волейбола Республики Татарстан, в том числе и председатель федерации Фарид Харуш Мухаммедович, он ставит прежде всего задачи это развитие все-таки массового волейбола, детского, массового, народного волейбола. Уеннар бик киренке барды. Узган ел 2нче урынны яулаган Күкмара командасын Кама тамагы кызлары 1нче уенда җиңде. Гомумән, алар бу ел зур максатлар куеп уйнадылар һәм аңа ирештеләр дә. Күкмара районы бик көчле район, бик көчле уенчылар дип саныйм. Чөнки алар 2018 елда 2нче урын алдылар. Шуңа күрә аларны җиңү безнең өчен бик зур достижение дип уйлыйм. Тренировкаларга килгәндә бик куәт тренироваться иттек. Bir künde de kaldırmışa trenirovkalarga yerdik. Min özüm администрациядә 5 ел эшлим, һәм шул 5 менә администрациягә эшкә килеп, шушы соревнованиялар спартакиада булганнан бирле мин шушы тренерләргә спартакиадага йөрим. Хатын-кызлар командалары арасында волейбол буенча муниципаль хезмәткәрләр спартакиадасының нәтиҗәләренә килсәк, 3нче урында Кама тамагы, 2нчедә Мамадыш һәм 1нчедә Саба муниципаль районы командасы. Ел сайын октябрь айының 2нче якшәмбесендә илебездә авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көне билгеләнә һәм шушы һөнәр ияләре хөрмәтләнә. Бу ел ул 13 октябрьгә туры килә. Чын күңелебездән шушы тармакта эшләүче һәркемне һәм бүген инде лаеклы ялда булган тармак ветераннарын бәйрәм белән котлыйбыз. Хезмәтегез игелекле, ил табынын баетуда зур көч куясыз. Киләчәктә дә армый-талмый эшләвегезне, саулык, сәламәтлек, тормышыгызда, хезмәтегездә уңышлар, гаиләләрегездә иминлек телибез. Шушы урында тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Исән-сау булыгыз, ялларыгыз тыныч үтсен.